Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба бір темалар турында кыскача. Уңыш теләп узаттылар. Йоршолыда күзгі шоқырылыш кысаларында бірінші төркемне армияға жибердиләр. Бүтін жерде күгәрік стеналар коралган. Яңа шәһәрнең 27-17 йортында яшәүчеләр йортларына ремонт таләп итә. Моның сәбәбе нидә? Йоршолда күзгі шоқырылыш кысаларында бірінші төркемне армияға озаттылар. Исегезгә төшерәбез, бу ел Татарстаннан 3,5 егетне хәрби хезмәткә җибәрәчәкләр. Бүген КамАЗ мәдәният йорты яныннан 90-га якын егетне озаттылар. Безнең төшерү төркемедә чолы егетләрне уңышлар теләде. Андрей Петровка 19 яшь озату пунктына ул беренчеләрдән булып килде. Егет Пыташов исемендәге политехника күлиятен тәмамлаган. Армияга повестка алу белән озак уйламаган, шундук медкомиссия үткән. Һәм бүген инде ул яңа хәрбиләр сафында. Егет әйткәнчә, ул артиллерия гаскәренә эләгергә хыяллана. Провожает довольно много людей. Вот. Наставления какие? Служить достойно. Вот. Потому что родился мужчиной. Вот. Поэтому это необходимость. 20 яшьлек хәрби хезмәткә чакырылучы Марсель Харисовның кәефе күтәренке. Аны туганнары һәм якыннары озатып кала. Пришли все родственники, очень уютно по-семейному посидели. Хочу их поблагодарить, что вы проводили в Самару какую-нибудь. Вот так вот. А что в Самаре есть? Ракетные войска. Там 2 брата служило. Вот. Хотелось бы туда же. Егетләр алдан ук медицина һәм хәрби хезмәткә чакыру комиссиясын үткәннәр. Бүген Чаллыдан якынча 90 егет озатыла. Основные направления у нас идут в сторону Москвы, в сторону Саратова. Сегодня и комплектуем нашу подшефную воинскую часть Ешкаралу. Скажем так, направлений много. Ребята в основном знают, куда идут. Егетләрне озатырга башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын башкаручы Илья Зуев та килгән иде. Сегодня вами гордятся ваши родные, близкие. Гордится город, что у нас есть такие защитники, которые обязательно будут стоять и держать щит, чтобы на нашу родину никто не напал, никто не смог прийти со своим уставом к нам, со своими устоями, со своими правилами. Вы будете отстаивать интересы Родины, чтобы мы могли говорить на родном языке. Яшь егетләрнең әтиәниләре дә шатлык һәм горурлык яшьләрен яшерә алмадылар. Бүген КамАЗ мәдәният йорты алды, бәйрәм майданын хәтерләтә. Кечкенә улымны озатабыз. Ну, переживаем, конечно, да, уж переживаем. Самое главное, чтобы уехал нормально и приехал самым здоровым, красивым мужчиной. Ел ахырына кадәр Йоршолыдан армияга 350-дән артык егет җибәрелер дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүтін жерде күгәрік стеналар коралган мондый проблема белән безнең редакцияга яңа шәһәрнең 27-17 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар әйтүенчә, йортта ремонт кирәк, подъездда буяу һәм штукатурка куелган, тирә-якта күгәрек. Халык аларның йорты программага эләгер һәм аны яңартырлар дип өметләнәм. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. До этого, когда батареи не меняли, у нас углы все черные были, вот эти с 2 сторон. И даже у нас на балконе воняет. Эльвира Саидгалиева кара күгәректән үз көче белән котыла алмый. 27-17 йортында яшәүче ханым сүзләренчә, проблемага бер генә ел түгел, гөмбә үсүен дәвам итә. Вот как я переехали сюда, всю жизнь у нас плесень. И ванна, и зал, и кухня. Везде. Всегда это было и будет, наверное, мне кажется. Каждый день мою, и толку нету никакой. И средства мыла уже купила. Бесполезно. Кара күгәрек шауларның фатирларында гына барлыкка килмәгән, ул шулай ук подъездда да бар. Йортта яшәүчеләр әйтүенчә, проблеманы кардинал ысул белән генә хәл итеп була. Ремонт ясарган, өстәвенә стеналар һәм түшәм тузган, буяулар купкан һәм куела. Здесь мы стараемся пробегать очень быстро, там вообще заходить страшно. Почему? Ну, потому что все стены уже какие-то облупленные, грязные. Ну, вот даже поэтому видно. Ничего не убирается, ничего не чистится, ничего не подметается. Постоянно. Вот если такое я сама вылю, вот здесь вот уберу. Җыештыру эшләрен кайвакыт фатир милекчеләре үзләре үткәрә. Әмма торак коммуналь хезмәтләр өчен счетлар коммунальчеләрдән алмаган хезмәтләр өчен дә килә, ди бирдә яшәүчеләр.
Подъезд в ужасном состоянии, сами же видите. Постоянно вонь, постоянно вот такой беспорядок. Один бедненький дворник, он не успевает, то есть. Поэтому вот такой. Халық сұрауларына жауап ізлеп, біз Чулны строй ремонт идарәші компаниясына мөрәҗәгать иттек 27-дә 17 йорты аңа карый. Ремонт лестничных клеток на жилом доме 2717 запланирован титулом текущего ремонта и будет выполнен в 2025 году. Титулом капитального ремонта в 2025 году запланирован ремонт кровли. Работы по замене входных утепленных дверей уже начаты. Заменены на 4 и 6 подъезде. Тышкы ишекләрне алмаштыру торак коммуналь хезмәтләр буенча хокуклыкның иң аз бурычлы булу чираты буенча башкарыла дип белдерделәр идарәче компаниядә. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез, фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Көз салкын тию сезоны Планета детства 98-нче балалар бакчасында бүгенге көндә барлыгы 15 бала кискен респиратор авырулары белән авырый. Мәктәпкәчә учреждениедә авыруларны киметүгә профилактика чаралары ярдәм итә. Нинди икәнен хәбәрчебез дәвам итә. Какой у нас получился колобок? Колобок ролында Шарик Суджок хәзерлек төркемендә тәрбияләнүчеләр аның ярдәмендә кулларына һәм аякларына массаж ясый. Шулай ук уен вакытында сулыш гимнастикасы элементлары кулланыла. Когда вот мы снимаем носки, его катаем, очень щекотно еще. Мы руками его когда катаем, еще массаж и так хорошо сразу рукам. Суджок мячики, благодаря тем, что они воздействуют на ладошках, на нервное окончание, происходит общее укрепление организма, происходит воздействие на отдельные органы. Моннан тыш суджок терапиясы баш мие ярым шарлары үсешенә дә уңай йогынты ясый ди тәрбияче. Көн сайын йокыдан соң малайлар һәм кызлар гимнастика ясыйлар һәм массаж юлларыннан йөриләр. Мне нравится ходить по дорожке, потому что она такая колючая, а я люблю все колючее. Мне нравится зарядки сложна, потому что она очень полезна для здоровья. Табиблар сүзләренчә, вирус авырулардан саклануның иң ышанычлы ысулы вакцина профилактика. 98-нче балалар бакчасына 300 дозага якын вакцина август айында китерелгән. Балаларга гриппка каршы прививканы сентябрьдә ясый башлаганнар, тик әлегә барысы да вакцинацияләнмәгән ди медик. Просто некоторые родители сначала не понимают вот этой важности вакцин. Там не только от гриппа, даже вот сейчас же очень много отказников от всех прививок. Разговариваю, объясняю каждому. И некоторые родители вот на основании этого мы просто об этом не знали. И прививаются дети. 98-нче балалар бакчасында гриппка каршы вакцинация ноябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Моннан тыш ел дәвамында балалар иртәнге зарядкага йөри, саф һавада йөриләр, ныкталы массаж ясыйлар. Булар барысы да иммунитетны ныгытырга ярдәм итә. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Төрле үлчәм, уңайлылык һәм арзан бәя ярчылыда Беларусь аяк киеме күргәзмә ярминкәсе шын дәвам итә. Аяк киеменнән тыш монда шулай ук төрек текстилен дә сатып алырга мөмкин. Ашыгыз Беларусь аяк киеме күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк рәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Сыйфатлы көзгә, җылы кышка һәм төрле аякка Беларусь җитештерүчеләренең күргәзмәдә төрле зәвыкка аяк киеме табарга мөмкин. Женские полуботинки с широкой раскрываемостью и большой полнотой, выполненные из мягкой натуральной кожи, которые предназначены для людей с проблемными ногами. Широкий закругленный закрытый мыс обеспечивает удобство и защиту пальцев стоп, а резинки позволяют плотно зафиксировать обувь на ноге и отрегулировать полноту. Также обеспечивают комфорт для стопы при длительном ношении. Модель оснащена устойчивой, нескользящей подошвой. Монда үзләренең идеаль аяк киемнәрен консерваторларда, трендларны бәяләүчеләр дә табачак. Для себя зимний 45 размер, легкий, хороший, утепленный. Здесь лучше, чем по магазинам ходить, там все такие жесткие какие-то. Это здесь мы уже привыкли. Күргәзмәдә үз киемнәре һәм төрек текстилен сатып алырга мөмкин. Ашыгыз Беларусь аяк киеме Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк рәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да мотор ял көннәре телим. Готовьтесь к холодам с огромной выгодой. Скидки до 50% на куртки и пуховики. Сибиряк. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9 комплекс, 12А.